Камал театрының яңа бинасы ниһаят ачылды. Биредән сезгә кечкенә генә экскурсия. Театрны ачу тантанасында Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов, актер һәм режиссер Владимир Машков һәм Камал театрының артистлары катнаштылар. Тантанада Камал театры ветераны Равил Шәрәфиев иң яшь актерга символик ачкыч тапшырды. Бинаның матурлыгы гына түгел, зурлыгы шаккаттыра. Монда бик түбәләр үзеңне шундый кечкенә итеп хис итәсең. Биредә 1000 кеше сыйдыра торган 4 зал урнашкан. Бинаның һәрбер почмагы матур татар орнаментлары белән бизәлгән. Кат сайын диярлек буфетлар урнашкан, биредә тәмле итеп чәй эчеп була. Һәрбер катта менә шундый кечкенә генә күргәзмәләр урнашкан. Спектакль алдыннан иртәрәк килгән кешеләр шул экспонатлар белән танышалар. Шул кадәрле чиксез мөмкинчекләр, шул хәтле яңаша эшләнгән, хәтта ниндидер һава тагы да ачылып киткән сыман. Бу бинада шушы чиксезлекне тормышка ашырырга тагы да җиңелрәк булыр дип уйлыйм мин. Яңа бинада спектакльләрне мартта күрсәтә башлаячаклар дип әйтәләр. Камал театрына рәхим итегез.